Мы двигаемся дальше и приглашаем к экрану еще одного юбиляра, проживающего в поселке Новоспасское Ульяновской области. Свой 40-летний юбилей празднует Марат Ахмеров. С торжеством жизни спешат его поздравить любящая мама Равиля с супругом Наби, сестренка Венера, зять Фянис, племянницы Лиана и Милана. Дорогой и любимый сын, самый лучший брат на свете. В этот день обычно подводят итоги, чего удалось достичь и чего следует добиваться в дальнейшем. Папа наверняка был бы горд своим сыном, который в свои 40 лет смог добиться достаточных результатов. Сегодня ты любящий сын, любимый муж, достойный отец, самый лучший брат, успешный и ответственный работник, надежный друг и товарищ. Искренне желаем, чтобы к следующему юбилею все намеченные планы успешно сбылись. Пусть на реализацию всего задуманного будет достаточно энергии и здоровья. Пусть родные и близкие окружают вниманием, необходимой заботой, надежные друзья своевременно помогут в трудную минуту. Желаем неизменной удачи, бесконечного счастья, искренней любви, веры в свои возможности и оптимизма. Яраткан улым, кадірлі абыйыбыз, бүгін сиңа карап сокланабыз, бер үк күзләребез генә тимәсен. Син минем олы терәгем булдың. Әтиеңә нык охшаган булгангамы, шундый ук акыллы, тәртипле, сабыр һәм тырыш булып үстең. Үз гаиләңне корып, мине бәхетле кылып, татлы оныкларымны да бүләк иттең. Ярак түгел яшәгәнгә һәр вакыт миңа да сеңлеңә дә беренче булып, кайгыда да, шатлыкта да кул сузучыбыз булып торасың. 40 яшьне сәер юбилей диләр. Син бер генә дә бу сүзләргә ышанма. Алда сине бик күп бәхетле мизгелләр, сөенеч тулы көннәр көтсен. Гаиләңдә һәр вакыт иминлек, мәхәббәт тантана итсен. Алларыңда килеп чыккан киртәләрне син җиңеллек белән үтә ал. Авыр чакларыңда якыннарың барын онытма. Без һәр вакыт сиңа терәк булып яшәргә омтылырбыз. Улым инде, җитте олы булган 40 яшьлек матур бәйрәмгә. Нинди теләкләрне төрик икән сиңа дигән котлау бәйләмгә. Сөенечем, олы горурлыгым, шатлыгым да улым син генә. Дуга кылып бары бәхет сырым, саулык сырым балам, бел генә. Яратып һәм яратылып яшә, мәхәббәтсез авыр дөньяда. Курыкмыйча безгә серең сөйлә, без бәхетле син шат булганда. Сеңлең өчен яклаучы булдың, әниең өчен олы горурлык. Я соң Раббым, исәнлеген истә, 100 яшенә кадәр торырлык. Бәйрәмеңдә киң иттереп елмай, якыннарың хәзер янәшә. Елмаюлар синең йөзләреңә улыкаем бигрәк килешә. Алда да син сынатмаса идең, якты өметләрне баглыйбыз. Теләкләргә төреп матур җырда сиңа улыкаем юллыйбыз. Кадерле Марат, бар теләкләргә дә чын күңелдән кушылып, бүләккә күркәм җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Сөйүем сиңа бүләк иттем. Син тугачлап алам, сине кулга алам. Бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Син тугачлап алам, сине кулга алам. Бар кайгылар очты һәм синең тавышың сихрләде гомергә. Беренче сүзләрең, шымыртай күзләрең исләремдә бүгендә. Киләле каршыма, елмаеп һәм гөлеп, кулларыңны тотып. Син тугачлап алам, сине кулга алам. Бар кайгылар очты җилләргә. Беренче карашың һәм синең тавышың
Sihirledi ömürge. İzgü tileklerim var singagana. Bäxetli bu balam jiride. Kullarыңды suzып, ming rahmatlar uqib, keleli yanıma. Sen tug'ashda balam, seni qo'lga olam. Bor qayg'ular uchdi yerlarga. Birinchi qarashing ham sening tovushing sehrladi umrga. Sen